Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Без Аллаһ Субхану рәхмәте белән Шейх Тарик Әл-Кахтани дигән Мәдинәдә, Мәдинә Ислам университетында гакыйдә фәнен бирүче галимнең, шейхның китабын башлыйбыз. Кечкенә генә китапчык. Тәүхиднең кагыйдәләренең файдалары дип атала. Һәм шейх монда башлаганда ук үзенең кереш сүзендә әйтеп китә: Кешеләргә вәҗиб булган, бигрәк тәген гыйлем алучы кардәшләребезгә, шәкертләргә тиешле булган тәүхид фәненең кагыйдәләре бар ди. Ул кагыйдәләр һәрбер кеше белергә тиеш. Кеше белмәсә, инде ул шушы тәүхидтә хаталанырга мөмкин. Ә тәүхид нәрсә ул? Ул Аллаһ субхана тәгалә бер үзенә гыйбадәт кылу, Аллаһка тиешле иттереп гыйбадәт кылу. Әгәр дә кеше анда хаталана икән, аның кагыйдәләрен белми икән, кайчан да булса ялгышырга мөмкин, Аллаһ сакласын. Ә тәүхидтә ялгышу нәрсә ул? Ул инде аның капма-каршысына эләгү, ул ширек. Ширек нәрсә ул? Ул кешене диннән чыгара торган зур гөнаһ булып тора. Ничек Аллаһ Аллаһ Субхану тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Инналлаһа ла ягъфиру ай юшрака бих ва ягъфиру ма дуна залика лимән яша" ди. Чынлыкта Аллаһ Субхану тәгалә аңа тиңдәшлек китерүне, ширек китерүне гафу итми ди. Гафу итми ди. Әмма аннан булган башка гөнаһларны кемгә тели гафу итә ала ди. Карагыз, Аллаһ Коръәни Кәримдә әйтә: Аллаһ тиңдәшлек китергәнне гафу итми ди. Бу нәрсәне күрсәтеп тора? Галимнәр аңлаталар, бу күрсәтеп тора, кеше бу гыйлемне өйрәнергә тиеш, белергә тиеш. Ни өчен? Чөнки бик куркыныч. Аллаһ гафу итми торган шушы нинди гөнаһ ул? Кеше аннан ерак булыр өчен, аңа батмас өчен аны өйрәнергә тиеш, аннан ерак булыр өчен. Шулай ничек итеп Хузейфа ибн Яман радиаллаһу анхудан килә, бөтен кеше Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән хәерлек турында сорый иде. Әмма мин сорый идем фитнәләр турында, шул зур гөнаһлар турында. Ни өчен? Ни өчен сорый иде? Аңа эләкмәс өчен, аннан ерак булсын өчен. Шуңа күрә менә шейх кереш сүзендә әйтә, күп кешеләр ди, фикх кагыйдәләрен беләләр ди, күпме кешеләр хәдис фәннәрен өйрәнәләр ди. Әмма сөйләшә башласаң, сораша башласаң, шушы тәүхиднең асылларын, кагыйдәләрен белмиләр ди. Бу бик зур хата булып тора ди. Һәрбер мөселман белергә тиеш бу шушы тәүхиднең кагыйдәләрен, шушы тәүхидне. Әгәр дә кеше белми икән, файда юк ди аның шушы фикх өйрәнүдән, хәдис өйрәнүдән. Һәм безнең җирлектә бигрәк тәген әти-әнисе балаларын тырышалар шушы мәктәптә яхшы укысыннар өчен, университетта яхшы укысыннар өчен. Ни өчен? Бу дөньяда яхшы яшәр өчен. Бу дөньяда яхшы эшкә керер өчен, хәерче булмас өчен, яхшы акча алыр өчен, шуның өчен тырышалар балаларына укы, көндә иртәнге 6-да уяталар балаларын, киендерәләр, ашаталар, мәктәпләргә илтеп куялар, мәктәптән илтеп алып кайталар, яхшы киемнәр алалар, китаплар алалар, дәфтәрләр, күп акчалары китә. Ни өчен? Бу дөньяда яхшы яшәр өчен генә. Бу дөньяда гына яхшы булсын өчен. Ә ахирәт турында? Син чыннан да үз балаңны яратасың икән, үз балаң өчен кайгырасың икән, иң беренче син кайгырырга тиешсең аның ахирәте турында. Ахирәт турында кайгырырга кирәк. Ни өчен? Чөнки ахирәт ул мәңгелек. Ул бетми. Бу дөньяда без белмибез, күпме яшибез. 60 яшь, 70 яшь, 80 яшь, 90 яшь, 100 яшь. Шуның белән бетә. Аннан артык яшәүче кешеләр юк дисәң була. Шулай бит инде, береп бөтенебез дә безнең монда яшәү вакыты чикләнгән. Без шуннан күбрәк яши алмыйбыз. Әмма ахирәттә, ахирәттә алай түгел. Анда инде чиксез, мәңгелек, мәңгелек кеше бара. Ничек итеп Шейх Абдуразак Аль-Бадрның шундый яхшы вәгазе бар. Ул әйтә, я кеше ди, уян ди, синең каршыңда ди, киләсе дөньяда ике генә юл ди. Беренчесе ул мәңгелек җәннәт, яисә мәңгелек җәһәннәм. Ягъни башка өченче юл юк. Һәм ул карагыз, мәңгелек. Син кайсына әзерләнәсең, кайсына барасың? Бөтен кеше белә, без кайчаннар булса үләбез. Шулай бит, кемдер яшьтән үлеп китә, кемдер картайгач үлеп китә. Әмма бөтенебезне дә шушы ике юл гына көтә. Беренчесе мәңгелек җәннәт, бөтен кеше шунда керергә ашкына тырыша. Аллаһ Субхану тәгалә безне шуның әһелләреннән эшләсен. Яисә инде куркынычы мәңгелек җәһәннәм. Нишләп без әгәр дә үз балаларыбызны яратабыз икән, үз балаларыбыз өчен кайгырабыз икән, ни өчен без шушы мәңгелекләре өчен кайгырмыйбыз, аның киләчәкләре өчен кайгырмыйбыз, ахирәттә була торган. Бу дөнья өчен әйе кайгырабыз, әлхәмдүлилләһ. Кайгырырга кирәк, әмма ләкин ахирәт турында онытырга кирәк түгел. Шуңа күрә менә бу тәүхиднең кагыйдәләрен өйрәтү шулай ук тиешле. Һәм карап карасак, шейх әйтеп китә, нишләп без кагыйдәләр өйрәнәбез? Нишләп без менә бер китап алып, шул китапны гына үтмибез? Кагыйдәләрнең бик күп файдалары бар. Беренчесе ул истә кала. Менә без әйтәбез икән, менә шушы өлкәдә, мәсәлән, шушы фәндә шундый менә өч кагыйдә бар дип. Безнең киләчәктә онытылса дагын, без искә төшерәбез, әйе, анда бит өч кагыйдә бар иде һәм искә төшерергә тырышабыз. Ягъни ул истә яхшы кала, әгәр дә без кагыйдә дип әйтәбез икән. Кагыйдә ул кыскача гына шушы фәнне аңлата торган шушы гыйбарәт дип әйтик. Шуны без өйрәнәбез икән, шуны без ятлыйбыз икән, шуны без үтәбез икән, әгәр дә без аның буенча язабыз икән һәм шуның буенча имтихан да бирәбез икән, иншалла ул безнең истә калачак, иншалла. Икенче, җиңеллек, җиңел итеп аңлау. Безгә әгәр дә менә китерәләр икән, шундый менә кагыйдә бар. Мәсәлән, һәрбер тимер, мәсәлән, аны җылыткач ул киңәя, мәсәлән. Яисә су, мәсәлән, 100 градуста гына кайный. Яисә 0 градуста бозга әйләнә дип. Менә без кагыйдәләрне искә калдырдык, инде ул безгә хәзер җиңел аңлыйбыз аны. Менә су кайный башлады икән, аһа, беләбез, монда инде 100 градус Цельсий буенча температура дип әйтәбез, мәсәлән. Шуңа күрә ул безгә бигрәк тә тәүхид фәнен кайбер кешеләр әйтәләр, әйе, тәүхид фәнен кайбер кеше авыр итеп сизә. Бигрәк тә шайтан. Шайтан теләми безнең гыйлем алуны, асылда. Шайтан теләми кешенең гыйлемле булуын. Ничек дә сәләфләр әйтәләр иде, шайтанга ди, бер гыйлемле кеше ди, мең гади кешегә караганда куркынычрак ди. Нишләп? Чөнки гыйлемле кеше ул башкаларны дагын уттан коткара, башкаларны дагын туры юлга чакыра ала, шулай бит? Әмма гади кеше ул үзе өчен генә кайгыра. Ул үзе намазын укый, уразасын тота дигәндәй, әмма ул башкаларга гыйлем җиткерә алмый. Әмма бер кеше гыйлемле булса кеше, ул күпме кешене коткара ала, күпме кешегә дөреслекне аңлата ала, күпме кешегә дәлилләр җиткерә ала һәм шулай итеп үзе дә коткарыла һәм башкаларны да мәңгелек уттан коткара ала. Шуңа күрә шайтан гыйлемне һәм гыйлемле кешене яратмый һәм шуңа күрә шушы гыйлем алучы кешеләргә ул гыйлемне ташла, авыр бит инде, йокла дип гел шуны вәсвәсә кылырга мөмкин. Шуңа күрә без иң беренче шушы шайтанга каршы үзебез тырышлыгыбызны күрсәтергә тиешбез, Аллаһ ризалыгы өчен һәм Аллаһтан тәүфик сорарга тиешбез. Тәүфикны бирүче бер Аллаһ субхана ва тәгалә генә. Һәм өченчедән, шушы алган гыйлем киләчәктә шушы кешегә бик каты булышачак. Менә шу кагыйдәләр белән. Менә син кагыйдә белән гыйлем алдың икән, әйттебез, әйткәнемчә истә дә кала һәм ул булышачак тагын. Син каршыңа бер кеше килеп әйтә икән, мәсәлән, менә кара песи каршысына үтте дип, мин анда хәзер бармыйм дип. Ә син менә кагыйдәдә үттең. Шушы кагыйдә, мәсәлән, шундый кагыйдәбез бар безнең тәүхидтә. Аллаһ субхана тәгалә нәрсә тели, шул гына була. Һәм Аллаһ тәгалә нәрсә теләми, ул бер кайчан да була алмый. Менә шундый кагыйдә. Һәм кара песи үтсен, бер үтсен, ике, өч, дүрт, биш кара песиләр үтсеннәр. Аллаһ теләми икән, ул әйбер бер кайчан да булмаячак. Һәм син менә бу кагыйдә буенча яшисең, һәм ул сиңа булышачак. Чыннан да менә бу кешеләр шул әйбергә ышанмыйлар икән, шундый рәхәт, шундый бәхетле яшиләр. Шуңа күрә менә бу кагыйдә фәннәрен өйрәнү ул бик мөһим булып тора. Әмма шу кагыйдәләргә кергәндә, кергәнче шейх әлхәмдулиллаһ ул үзенә күрә шулай ук тәүхид белән безне таныштыра торган иттереп шу китапны язып китә. Һәм ул кереш сүз дип әйтсәк була инде. Беренчесе ул тәүхид ул нәрсә икәнен аңлата. Нәрсә ул тәүхид? Менә без күбез ишеткән бар тәүхид, тәүхид дип, әмма нәрсә ул тәүхид? Һәм шейх аңлатып китә, чынлыкта тәүхид шәригать ягыннан аның без белергә тиешбез мәгънәсен һәм икенчедән белергә тиешбез ул ничә төрле була. Беренче без аны белергә тиешбез, нәрсә ул, аның мәгънәсе һәм ул ничә төрле була. Хәзер менә моннан инде без яза башларга тиешбез конспект. Нәрсә кирәк ул конспект язып барырга? Без шушы гыйлемне язып, әгәр дә без шул китапны үтеп бетерәбез икән һәм имтиханны яхшы язабыз икән, инде ул кешеләргә мөмкинчелек бирелә шушы конспекттан чыкмыйча, шушы үзенең без язган шушы дәфтәрдән гыйлем бирергә. Шуңа күрә менә без уже яза башлыйк. Тәүхидне без белергә тиешбез мәгънә ягыннан, нинди аның мәгънәсе һәм икенче як ничә төрле була. Галимнәр тәүхидне өч өлешкә бүләләр. Язып куйык, беренчесе тәүхид әр-рубубия. Тәүхид әр-рубубияның мәгънәсе ул Аллаһ субхана ва тааля бер итү аның фигыльләрендә. Шулай итеп, ягъни кайберләре тәүхидне аңлаталар мәгънәсен. Бу нәрсәне аңлата? Ягъни Аллаһ субхана ва тааляның берни тиңдәше дә юк аның фигыльләрендә һәм бу дөньяны барлыкка китерүендә, бу дөнья белән идарә итүдә һәм бөтен әйбер бу дөньяда нәрсә генә булмасын, ул Аллаһ субхана тәгаләнеке. Шуңа күрә язып куегыз, тәүхид әр-рубубия ул Аллаһ субхана тәгаләне бер итү аның фигыльләрендә һәм аның белән бернинди тиңдәш тә юк. Һәм өч нок, ике нокта куегыз. Беренчесе барлыкка китерүдә, ягъни бөтен нәрсәне бу дөньяда барлыкка китерде ул Аллаһ субхана тәгалә генә. Һәм ул барлыкка китерүче. Башка бер кем дә бер нәрсәне дәген барлыкка китерә алмый. Икенчесе ул әл-мульк, ул бөтен әйбер бу дөньяда нәрсә генә булмасын, барысы да кемнеке? Бер Аллаһныкы гына. Бөтен шу нигъмәтләр, бөтен күкләр, бөтен җирләр, бөтен планеталар, бөтен кояшлар, йолдызлар, бөтенесе кемнеке генә? Бер Аллаһ субхану ва тәгаләнеке генә. Һәм өченчесе әт-тәдбир дип атала, ягъни бу дөнья белән, бу җилләр белән, бу яңгырлар белән, җир тетрәүләр белән, җирнең әйләнүе белән, кояшның йөрүләре белән, барысы белән дә бер Аллаһ кына идарә итә. Идарә итә. Хәтта, ничек итеп хәдисләрдә килә, яфрак тагын агачтан төшми, Аллаһның әмере булмыйча. Шушы менә бу тәүхид әр-рубубиның мәгънәсе булып тора. Аллаһ субхана тәгалә бу дөньяны барлыкка китерүче бердән бер зат. Ул гына бөтен шу дөньяны барлыкка китергән, ул гына аның белән идарә итә һәм бөтен мөлкәт, бөтен байлык, бөтен нәрсә бу дөньяда булган, ул Аллаһныкы гына. Икенчесе, тәүхиднең шушы төрләреннән ул тәүхид әл-улухия. Язып куегыз, тәүхид әл-улухия. Тәүхид әл-улухия ул Аллаһ субхана ва тааляны бер итү, аңа гыйбадәт кылуда. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылуда Башка бернинди тиңдәш тә юк. Барлык шушы гыйбадәт, нинди генә гыйбадәт булмасын, намазмы, уразамы, зәкәтме, барысы дагын Аллаһка гына багышланырга тиеш. Әгәр дә кеше әйтә икән, менә мин анда барып, башкага сәҗдә кылдым дип, яисә намаз укыдым башка кеше күрсен дип, димәк инде бу дөрес тәүхид эшләмәгән, ягъни Аллаһны гына бер итмәгән, ә башка кешегә шушы Аллаһка тиешле гыйбадәтләрне багышлаган, сарыф иткән. Һәм бу, әгәр дә тәүхид дөрес булмый икән, зур ширк була. Шуңа күрә без намазны укыйбыз фәкать бер Аллаһ ризалыгы өчен генә, ураза тотабыз фәкать бер Аллаһ ризалыгы өчен генә һәм намазлар укыйбыз, хаҗлар кылабыз, зәкят бирәбез, нәзерләр эшлибез һәм Аллаһка хәтта дога кылабыз, Аллаһтан гына, башка кешедән, башка нәрсәдән сорарга безгә беркайчан да ярамый. Һәм тәвәккәл кылабыз, һәм куркабыз, һәм бер Аллаһка гына сыенабыз. Болар барысы да бөтен гыйбадәт кемгә генә тиешле? Бер Аллаһ субхана ва тәгаләгә тиешле. Һәм өченчесе тәүхидул әсма ва сифат. Аллаһ субхана ва тәгаләне бер итү, аның шушы камил исемнәрендә һәм аның шушы камил булган шушы сыйфатларында бер Аллаһка Аллаһ кына шушы э, камил матур исемнәргә лаеклы, шушы камил яхшы сыйфатларга лаеклы бер кеше дәген Аллаһ кебек шушы сыйфатларга лаек түгел. Бу Аллаһка гына тиешле сыйфатлар. Без беләбез, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. Һәм ул исемнәр барсы дагын ул Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең камиллеген күрсәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә сыйфатлары бар. Шулай ук. Аллаһ Тәгалә ишетә дибез, күрә дибез. Әмма ничек күрә ул? Без аны киләчәктә үтербез. Һәм без беләбез, шушы исем сыйфатлары аның фәкать камиллеген генә күрсәтә. Һәм ул үзе генә шушы сыйфатларга лаеклы. Мәсәлән, кеше әйтә, мин ди юмарт ди. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, мин Аллаһ кебек юмарт дип кайбер кеше көлеп әйтергә мөмкин. Бу шулай ук инде шушы тәүхид әсма ва сыйфатны э, юк итә торган әйбер, куркыныч әйбер. Шушы тәүхид әсма ва сыйфатта ширккә илтә торган әйбер. Бер кеше дә әйтә алмый, мин Аллаһ кебек юмарт дип. Яисә мин Аллаһ кебек күрәм дип, мин Аллаһ кебек ишетәм дип бер кеше дә әйтә алмый. Шуңа күрә менә бу тәүхиднең менә без әйттек шушы өч төре бар дип. Һәм кемдер әйтергә мөмкин. Бик күп ишетергә була, сез каян алдыгыз бу шушы бүлүне дип, сез каян алдыгыз шушы тәүхид бүленә дип. Асылда бу бүленү ул э, хәдисләрдә, Коръәндә килми. Асылда ул Коръән һәм хәдисләрдә булган дәлилләрдән җыелып алган әйбер. Ягъни ул истикраи дип атала, ягъни гыйлем алыннан э, алган әйбер. Мәсәлән, э, шуның кебек бик күп әйберләрне ягъни әйтеп була, мәсәлән, Э, суның кайнавын мәсәлән 100 градуста кайнар алдык 100 градус бәлки 90да кайный дип ягъни кешеләр алганнар су кайный башлады һәм якынча әйткәндә әйдә 100 градус булсын дип мәсәлән шулай катуны мәсәлән суның ягъни асылда ул әйберләрне без шушы дәлилләрне җыеп чыга торган шушы э, дәлилләрне җыелып чыга торган шушы э, безнең нәтиҗә дип әйтик һәм асылда кеше аңлады, аңларга да мөмкин аны. Мин бер Аллаһка гыйбадәт кылдым дип, мин шушы Аллаһ барлыгын белә идем дип, әмма без хәзер күрербез, киләчәктә кирәк була. Ягъни тәүхидне кайбер кеше дөрес аңлап бетерми. Кайбер кеше әйтә, ла илаһа иллаллаһның кәлимәсе ул Аллаһтан башка барлыкка китерүче юк дип кенә әйтә. Әмма ул шулай булганмы соң? Без аны киләчәктә шулай ук өйрәнербез. Һәм ахырда әйтеп китәсем килә, менә кем дә кем әйтә, шушы тәүхидне бүлү дөрес түгел, нәрсә түгел дип, сез моны каядыр анда башка җирләрдә укып кайтасыз дагын, безгә шуны таратасыз, кайбер кеше әйтергә мөмкин. Ярар дибез, без татар галимнәренең әйткән сүзләрен сезгә җиткерәбез. Безнең мәшһүр, бик зур хөрмәтле галимебез Ризаиддин Фәхретдин мөфти булып эшләгән. Ул үзенең Җавамигъ Кәлим дигән шушы китабында яза, тәүхид ди, ул ди, шулай ук менә шу өчкә бүленә дип аңлата һәм санап китә. Тәүхид ар-рубубия, тәүхид әл-улюһия, тәүхид әсма ва сыйфат дип әйтә. Моны кем әйтә? Безнең татар галимебез. Шуңа күрә безнең татар галиме шулай дип әйткәч, без инде беләбез, безгә үзебезнең галимнәребез якын һәм Аллаһның рәхмәте, Аллаһның рәхмәте, бездә шундый зур-зур галимнәр булганнар, кем дә кем туры юлга һәрвакыт чакырган. Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэтдин Фәхретдин, Галимҗан Баруди, Курсави кебек зур-зур күпме галимнәр булганнар. Алар, әлхәмдүлилләһ, асылда күбесе һәрвакытта туры юлга чакырганнар. Һәм, әлхәмдүлилләһ, ул Аллаһның рәхмәте безнең халыкка, безнең, әлхәмдүлилләһ, шундый галимнәребез булганга. Шуңа күрә әйтә алабыз, безнең татар галимебез Ризаэтдин Фәхретдин дәген шулай ук тәүхидне өчкә бүлә һәм шулай ук ул һәрбер кешегә тиешле вәҗиб әйбер була дип, ягъни шушы үзенең китабында аңлатып китә. Әмма шулай ук кайбер галимнәр тәүхидне икегә генә бүләләр. Икегә генә бүләләр. Беренчесе ул гыйлем тәүхиде дип әйтәләр. Шушы гыйлем тәүхиденә ул инде Аллаһ турында белү, Аллаһ турында гыйлем аңа керә. Һәм җәй эченә язып куегыз, монда инде тәүхид ар-рубубия һәм тәүхид әсма ва сыйфат керә. Һәм икенчегә бүленәләр, ул гамәл тәүхиде дип, гамәл. Монда инде тәүхид әл-улюхия керә. Ягъни шушы Аллаһтан сорау, Аллаһтан безнең шушы гамәлләр кылу, кемгә без гамәлләр кылабыз. Һәм асылда икесе дә дөрес. Әйткәнемчә, ул без бөтен шушы тәүхид белән бәйле нәрсәләрне җыябыз, дәлилләрне җыябыз. Һәм хәтта әйтәләр, Фикхул Әкбәр дигән Әбу Ханифәнең китабында дагын ул шулай ук тәүхидне бүлә, икегә шулай бүлеп бүлә. Һәм асылда монда бер нинди каршылык юк. Кемдер болай дип әйтә, кемдер шулай дип әйтә, әмма гыйлем биргәндә тәүхидне өчкә бүлеп аңлатып китсәң, ул ягъни җиңелрәк һәм яхшырак дип күренәчәк иншалла. Һәм асылда менә бу өч төрле тәүхид инде ул шушы өчесе бергә кушылгач кына тәүхид дип атала. Өч тәүхид төре кушылса гына шул вакытта гына инде ул дөрес тәүхид була. Һәм галимнәр әйтәләр, менә Шейх Тарик Аль-Кахтани да язып китә, шул вакытта гына безнең иманыбыз камил була. Әгәр дә без чыннан да шул тәүхидләрнең өчесен дә җыеп, кем дә әйтергә мөмкин, миңа мәсәлән тәүхид ар-рубубияне генә белә, миңа җитмимени ул дип. Юк, җитми. Өч тәүхид дигән җыелырга тиеш. Өч тәүхид дигән кешенең камил булырга тиеш. Шул вакытта гына безнең иманыбыз да камил була. Шул вакытта гына без тәүхидне дөрес аңлаган булабыз. Шуңа күрә шушы тәүхидне белү безгә тиеш һәм дөрес аңлау дагын тиеш. Шуның белән бүген беренче дәрес тәмам. Аллаһ субхана тааля безнең гамәлләрне ихластан кылсын. Шушы гыйлемне алып, шушы дөрес гыйлемне таратырга Аллаһ ризалыгында Аллаһ тааля насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.